бу гомер дигәнең күз ачып йомганчы үтә дә китә икән шул. Көндәлек тормыш мәшәкатьләре белән айлар, еллар узганын сизми дә калабыз. Еллар моңгайларга сырлар салып, ага да ага. Бүген 5 март көнне югары яркәйдә яшәүче, алдынгы карашлы шәхси эшкуар Дәнисә Кашаповага да 60 яшь ишек каккан икән. Дәнисә Хисаметдин кызы районыбызның иң гүзәл төбәге, урман кочагында матурлык чәчеп утырган Калин авылында Мәгафия апа белән Хисаметдин абыйның үрнәкле эшсөяр гаиләсендә икенче бала булып дөньяга аваз салган. Бәләкәйдән үткер, чая, шибәр кыз булып үсә ул. Аккүз урта мәктәбен тик яхшы билгеләренә тәмамлый. Бала чактагы хыялын тормышка ашыра. Сәүдә системасы буенча югары уку йортына документларын тапшыра. 5 ел сизелми дә үтә дә китә. Кулына диплом алган яшь белгечне, булдыклы кызны район кулланучылар җәмгыятенә эшкә алалар. Дәнисә Хисаметдин кызы бер эштән дә курка торган түгел. Кайсы тармакта гына көч салса да, үзен бары тик булдыклы хезмәткәр, җитәкче итеп танытты. Ул бик тә ярдәмчел. Нинди вакытта мөрәҗәгать итсәң дә, 40 эшен ташлап, йөгереп килә. Бер вакытта да авырлыкта калдырмас. Үзенә кыенлык килсә килә, тик кеше үтенечен, соравын үтәми калмый. Шуңа күрә кешелекле, гадел, намуслы булганы өчен дә райондашлар аны хөрмәт итә. Шуны да әйтмәм мөмкин түгел. Дәнисә туры сүзле, ялагай, 200 кешеләрне алдашканны яратмый. Һәр вакыт изгелек кылып, кешеләрдә дә шул сыйфатны күреп яши ул. Олы җанлы, мәрхәмәтле булган өчен аның дуслары, фикердәшләре күп. 2000 елдан үз эшен ачып, автодвор җәмгыятен җитәкли. Бик уңышлы гына эшләп килә. Уйлап карасам, хатын-кыз өчен нинди авыр хезмәт бу. Әйтүе генә ансат. Кулыннан эш килгән кеше кыенлыкларга бирешми ул. Күп санлы Русия Федерациясе һәм Башкортстан Республикасының мактау исемнәренә һәм кыйммәтле бүләкләренә лаек булуы да моның ачык мисалы. Дәнисә Хисаметдин кызы тормыш иптәше Наил Фаил улы белән 30 елдан артык бик матур гомер кичерәләр. Бер кыз, бер ул тәрбияләп үстерделәр. Балалары да үзләре кебек тырыш, уңганнар. Кызлары 20 елга якын Уфа шәһәрендә прокуратурада уңышлы эшли. Хезмәттәшләре хөрмәт итә. Ул да әти-әнисе кебек төгәллекне ярата. Тормыш иптәше белән 2 бала тәрбиялиләр. Уллары Мәскәү дәүләт университетында соңгы курста белем ала. Бүгенге көндә Дәнисә тормыш иптәшенә сөекле хатын, балаларына яраткан әни, аныкларына ихтирамлы, булдыклы дәү әни. Хөрмәтле Дәнисә Хисаметдин кызы, күркәм бәйрәмеңдә йөрәк турынан чыккан иң изге, иң якты теләкләремне, олы рәхмәтләремне җиткерәм. Кар канатлы булып, сөекле тормыш иптәшең Наил Фаил улы белән иңгә куеп, бер-берегезгә терәк, таяныч булып, кырган дөньяларыгызның игелекләрен генә күреп, яшәргә Ходай насыйп итсен. Бер-берсен ихтирам итеп, аңлап яшәгәннәр генә бәхеткә лаектыр. Ишегездән караңгылык, салкынлык, хәвеф-хәтер атлап кермәсен. Кайгы-хәсрәт мәңге юл тапмасын. Сезнең бердәм тату, бердәм яга. Поркынатлы булып, тигез яшәгез, бәхет шатлык татып дөньяда. Гомер көзе сары алтын диләр, алтын җылыта алмый йөрәкне. Парлап килсә генә картлык бәхет, ялгыз картлык өзә үзәкне. Кеше гомере артык озын түгел, кышлар гына озын гомерле. Авырмыйча, тазалыкта яшәгез, Аллаһ биргән шушы гомерне. Иң изге теләкләр белән югары яркәйдә яшәүче Светлана һәм Радис Имамовлар. Хөрмәтле Дәнисә Хисаметдин кызы, 60 яшьлек матур тантаналы көнегез мөбарәк булсын. Әлеге җылы эчтәлекле котлау хатында язылган дусларыгызның барлык теләкләре дә тормышка ашсын. Киләчәктә дә шулай дуслык җепләрен ныгытып, сөйнешле бәйрәмнәр уртасында ешрак очрашып торырга, бер-берегезгә булган якты мөнәсәбәтләрегез белән күпләргә үрнәк булып, гөрләшеп яшәргә насыйп булсын. Хәзер яңгыраячак җыр сезнең бәйрәмгә тагы да ям өстенә ям өстәсен.
Туған күннің сенің жан досы қайын, ғөміріңнің шәшіке шақылары, тіләкелерінің сиңа ең езігісі, жүрек түрлерінде яты қаны. Шойыр таштай шыдамы төзімлі бол, тұрмыш көпірлерін өтікені жан сүйгенің янын арыңда болсын, язмыш еңбақларын сүтікенде. Шойыр таштай шыдамы төзімлі бол, тұрмыш көпірлерін өтікені жан сүйгенің янын арыңда болсын, язмыш еңбақларын сүтікенде. Бәхетләрнең телейме бер-бер артлы, шатлык нуры сирпеп килгәнен. Күзләреңнең гөле балкыгын телим, елмайганын телим, көлгәнен. Шойыр таштай шыдам түземле бул, тормыш күперләрен үтекәнедә, жан сөйгәнең җаннарыңда булсын, язмыш йомгакларын сүтекәндә. Шойыр таштай шыдам түземле бул, тормыш күперләрен үтекәнедә, жан сөйгәнең яннарыңда булсын, язмыш йомгакларын сүтекәндә. Гөмірлі бол, рәхәтті яша, қайғы жилі сиңа тимәсін. Тіләкләрің қабыл болсын, үмітләрің хишікім өзімәсін. Шойыр таштай шыдам түземлі бол, тұрмыш көпірләрін өтекәнедә, жан сөйгәнең яннарыңда булсын, язмыш йомгакларын сүтекәндә. Шойыр таштай шыдам түземле бол, тормыш күперләрен үтекәнедә, жан сөйгәнең яннарыңда булсын, язмыш йомгакларын сүтекәндә. Жан сөйгәнең яннарыңда булсын, язмыш йомгакларын сүткәндә.